Зөһрә һәр көнне һава торышын игътибар белән тыңлый. Ул һава торышы үзгәрүенә һәр вакыт әзер. Мәсәлән, миңа бүген яңгыр явачак, шуңа күрә зонтик алырга онытма, ди. Мин һәр көнне һава торышын тыңлыйм. Һава торышы үзгәрүчән. Иртән кояш булса, кичен яңгыр яварга мөмкин. Шуңа күрә мин һава торышы үзгәрүенә әзер булырга тиеш. Мин табигатьтә ял итәргә яратам. Су кыйнырга, балык тотарга яратам. Яңгырны да яратам. Салават күперен яратам. Мин табигатьне яратам. Әмма табигатьтә төн уздырырга яратмыйм. Гадәттә, һава торышы кинәт үзгәрә. Яңгыр ява, җил чыга. Мин бигрәк тә яшеннән куркам. Шул сәбәпле мин курортта ял итәргә яратам. Мин кояш батуын һәм кояш чыгуын карарга яратам. Йолдызларны карарга яратам. Йолдызлар карарга, санарга Зөһрәне табигатькә чакырган идем. Әмма бу яхшы фикер түгел ахыры. Мин табигатьне яратам. Офыкны, йолдызларны, айны, кояшны карарга яратам. Ләкин мин табигатьтә кунарга яратмыйм.